Арча районы шәхесләрне үстерә дә, кадерли дә белә. Арча шәһәрендәгенә дә Советлар Союзы геройлары аллеясы, Дан аллеясы, халык язучылары аллеялары бар. Шушы көннәрдә тагын бер тантаналы чара узды. Хезмәтләренә күрә хөрмәт бәйрәменнән Мөршидә Җиһан репортажы. Ведут Вафин, Ойдар Фейзрахманов, Габдилфет Сафин, буларны барысында нәрсә берләштерә? Әлбәттә, алар барысы да Арча төбәгеннән. Бүген биредә Арчаның шәрәфле шәхесләренә багышланган мактау тактасы ачылды. Алар арасында кемнәр генә юк: укытучылар, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре, сәнгать әһелләре, җитәкчеләр. Гомумән Арчаның шәрәфле шәхесе исеменә район, республика, илебез үсешенә зур өлеш кертүчеләр лаек булган. Арча ягы әлбәттә минем өчен бик кадерле, чөнки мин шушында Арча ягында туып үстем. Монда мин әти-әниләрем, әби-байларым яшәделәр. Инде алар рәхмәте белән мин шушы Урта Курса авылында мәчет төзедем. Менә хәзер шул мәчеттә имам хатип булып тагын хезмәт итәм. Тантана хөрмәтле якташларны мәйдан түренә чакырып, алкышлаудан башланды. Аннары укуда, спортта алдынгы алмаш буын зур горурлык хисе белән дәүләт байракларын күтәрде. Үткәнне уйламасаң, бүгенгесе, бүгенгене барламасаң, киләчәк юк. Иң беренче эшне башларга кирәк балалардан. Һәм һәр вакытта да алар белән бергә эшләгәндә безнең киләчәгебез якты булачак. Кем ничек кенә кабул итсә дә, алар безнең киләчәгебез, алар безнең алмашыбыз. Һәм әлбәттә менә бүгенге чарага да без күбрәк балаларны чакырга тырыштык инде. Чыннан да, шәрәфле шәхесләргә мактау тактасы ул күренекле якташларның кадерен белү белән бер рәттән патриотик тәрбия чарасы да. Безнең монда бәйрәм Арчада, монда ачылды яңа аллея. Бик күп кешеләр, без алар белән горурланабыз. Рафис Борхановның Самир кебек чаклары шәхес булып тәрбияләнүе Арчада булган. Мөслимдә туса да туган ягым Арча диде Иделбуе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясе ректоры. Күңел түрендәге иң самими балачак тойгылары белән уртаклаштым. Үзебезнең илебезне, үзебезнең туган җиребезне яратушыннан башлана. Хәсән Шәйхтә туган Марат Әхмәтов белән дә горурлана Арча халкы. Әлеге исемлеккә керү минем өчен дә зур дәрәҗә. Чөнки туган ягыма бурычымны кайтарырлык эш күрсәттем дип мактана алмыйм, әмма ниятләрем зур дип белдерде. Арча безнең гомумән ул бик гаҗәп шундый матур төбәк. Инде без аны Казан артының йөзек кашы дип сөйләшәбез. Менә чыннан да бөек шәхесләр бирдә. Биредә менә аларның күбесе күренми, безнең алар бит безнең Тукай ватаны дип сөйләйбез. Гариф Ахуновлар, Умар Башировлар, Мөхәммәд Магдиевлар, алар Тукай бүләге лауреатлары гына да биредә алтау. Һәм менә хезмәт кешеләре күзлегеннән чыгып караганда да биредә искиткеч тырыш, менә хезмәт белән тормышны ямьләп яши торган шундый халык, шуңа күрә дәрәҗәле шәхесләр дә бик күптер инде безнең Арчаның. Бүгендә республикабызның менә йөзенә кызыллык китермичә, илне көнне куандырып, сөендереп, елдан-ел матур дәрәҗәгә ирешеп, һәм республикабызның иң дәрәҗәле районнарының берсе булып яши Арча районы. Марат Әхмәтов фикеренчә, әлеге исемне күбрәк авыл җирлеге хезмәтчәннәренә бирергә кирәк. Әлхәмдүлиллә, мин үзем сугышчы баласы. Менә шушы сугышчылардан соң, әлхәмдүлиллә, миңа педагогик гыйлем алырга насыйп булды. Үземнең эш гомеремне балаларга гыйлем бирүгә багышладым. 43 ел минем педагогик стажым бар. Шәрәфле шәхесләр барлыгы 31. Исемлек ел сайын тулылана. Аның өчен мактау тактасында да махсус урын калдырылган. Шәрәфле шәхес исеменә шушы балалар арасыннан да лаек булырлар әле. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары өчен махсус Арча районыннан.